Qozonning мәктәп формасын тегү цехында эшнең кызган чагы. Майда алынган шәхси заказларны үтәү буенча иртә-кич эшлиләр. Татарстанның төрле районнарындагы 20ләп белем йортына баручы меңәрләгән укучыны 1 сентябрьгә киендереп өлгертергә тиеш алар. Балалар орта бара, заказлар күбрәк. Рубашкалар, ниләр бөтенсен һәрбер балага без отдельно кисәбез. Теге безнең оптым түгел. Тукымаларны нигездә Төркиядән кайтарталар. Тик илгә каршы кертелгән санкцияләр сәбәпле бу эш озаккарак сузыла. Шуңа чыгымы да күбрәк була. Доллар курсы артуда мәктәп формасы бәясенә йогынты ясаган. Быел сарафаннарны сатып алу ким дигәндә 200 сумга кыйммәтрәккә төшә. Подорожало, но у нас, по крайней мере, незначительно. Бездә форма бәяләре 100-200 сумга гына күтәрелде. Чөнки иске бәядән сатып алынган тукымаларыбыз бар иде. Хәзер доллар курсы шактый артты. Шуңа күрә бүгенге бәяләр белән сатып алган булсак, әлбәттә без теккән итәк, камзул, сарафаннар да шактый кыйммәтрәк чыгар иде. Еще до подорожания этого доллара, поэтому мы как-то еще можем держать эти цены. Бүген ательедә шәхси заказ буенча тегелгән форманың бәясе булай. Сарафаннар 3200 сумнан, жилет 2300дән, итәк, кардиган 2000-нән, шалбар 3000 сумнан башлана. 5 бала әтисе Илшат Нәҗмиев Кама тамагыннан кызларына мәктәп формасы алырга килгән. 3 елга бер яңартып торалар. 70%-ка кыйбатланган. 2 юбка алдым, школьный форма алдым, 5-10 меңгә киендергә була инде шушы кибеттә. Фәтхуллиннар гаиләсе дә улларын 1 сыйныфка әзерли башлаган. Иң беренче итеп костюм, шалбар, күлмәкләр, портфель, аяк кием алганнар. Калган кирәк-яракларның да хакын санап караганнар. Күп балалы гаилә өчен бер генә баланы мәктәпкә әзерләүдә шактый кыйммәткә чыга икән. Барсы бергә бөтен әйберен исәпләп алсак, әле бөтен әйбер алып бетенмәгән безнең 27 меңнәргә шыгыр дип торабыз. Моннан 3 ел элек алар олы улларын мәктәпкә озаткан була. Ул чактагы бәяләр хәзергедән шактый аерылган. Ул вакытта biz 16 меңнәр, 17 меңнәргә сыешканбыз дип уйлыйм. Канцелярия товарлары хакында артып тора. Бер балага ким дигәндә 2500 сумга төшә ди әтияниләр. Галина Гафиятуллина бу кибеттә ярты ел сатучы булып эшли. Шушы вакыт эчендә товарның һәр яңа партиясе бәясе артып килде ди. Дорожает, да, конечно. Кыйммәтләнә, бәяләр артып тора. Бүген 12 битле дәфтәрләр 9 сум тора. Узган ел 7-8 сум булгандыр. Каләм, карандашлар бәясе дә 2, 3, 4, 5 сумга күтәрелә. Ну, 2, 3, 4, 5 рублей. Яндекс.Маркет интернет кибете укучыларның әти-әниләре арасында сораштыру уздырган. Алар яңа уку елында дәфтәр, каләм, букча, кием салым, аяк киеме һәм башка кирәк-яраклар өчен уртача 22 мең сум акча тотарга җыена. Малайларны мәктәпкә әзерләү кыйммәткәрәк чыга икән. Ә менә башлангыч сыйныф укучыларын мәктәпкә әзерләү өлкәнрәкләргә караганда очсызракка төшә дип җавап биргәннәр. Бәяләр ел сайын арта, ә баланы мәктәпкә әзерләмичә булмый. Шуңа күрә әти-әниләр кыйммәткә карамый, бар кирәген сатып ала. Бер баланы укырга барырга әзерләү өчен ким дигәндә Татарстандагы уртача хезмәт хакының яртысын чыгарып салырга туры киләчәк. Фәрүзә Мәҗитова, Наил Абдуллин, Яңа Гасыр каналы.